Хәерле кеш исәнмесез, хөрмәтле тамашачылар, эфирда Саба дулкыннары телевидениесе. Сезне зәңгәр экраннар кашына җомга көн чыгарылышын карарга дәшәбез. Атна информацион программасында хәбәрләр белән сезне мин Альмира Мәүлетова таныштырырмын. Безнең әлеге чыгарылышта. Шәмәрдән лицей укытучысының эштән алынуы буенча суд эше каралды. Игенче авыл хуҗалыгында төзелеш эшләре бара. Медицина хезмәткәрләре һөнәри бәйрәмнәрен билгеләде. Хәтерләсәгез, Саба районы Шәмәрдән лицейында укучы белән укытучы арасында булган тавышлы хәл бөтен интернет челтәрләрне шаулатты. Укытучыны эшеннән алдылар. Шушы атнада әлеге очрак буенча суд эше каралды. Тулырак без әзерләгән материалда. Исегезгә төшереп үтәбез. 6 март көнне Шәмәрдән лицейында Мөнир Зарипов һәм аның укучысы Булат Шәрипов арасында низаг килеп чыккан иде. Укытучыны эшеннән алдылар. Элегрәк вакытларда укытучылар тыңламагач өчен укучыларга таш чыбыгы белән сукканнар. Ә хәзер булай эшләү тыела. Шәмәрдән лицейында хезмәт укытучысы Мөнир Зарипов законсыз рәвештә эштән алулар аркасында судка мөрәҗәгать иткән. Аның сүзләренчә, эштән чыгарган вакытта аңа бернинди дә документлар тәкъдим итмәгәннәр. Эштән ни өчен китүенең сәбәпләрен дә әйтмәгәннәр. Ул үзен кирдән мәктәпкә кайтаруларын сорый. Әлеге суд эшендә мәктәп директоры һәм 7нче сыйныф укучылары, ягъни шушы конфликтның шаһидләре булган балалар катнашты. Алар 6 март көнне хезмәт дәресендә Булат Шәрипов һәм Мөнир Зарипов арасында булган вакыйгалар турында сөйләде, сорауларга җавап бирде. 7нче сыйныф укучысы Иван Елисеев әлеге хәлне видеоязмага төшереп барган. Судта видеоязмада күрсәтелде. Укучылар сөйләвеннән шул аңлашыла. Укытучы белән балалар арасында килешү булган. Әгәр дә алар мөгаллимнең сүзен тыңламаса, дәрестә үзен тиешенчә тотмаса, аларга тимер линейка белән сугып алынган. Булат Шәрипов укытучысын тыңламау сәбәпле аңа да әлеге җәза сулы кулланылган. Ә укучыга бу ошамаган һәм ул хезмәт укытучысына ташланган. Бу очракта укытучыны балага физик һәм психик көчләү кулланганлыгында, балага дөрес тәрбия бирмәүдә гаеплиләр. Шуңа күрә Шәмәрдән лицей укытучысын эшеннән алганнар да инде. Бары укытучы гына үзенең эштән нинди сәбәпләр аркасында алынуын гына аңламый калган. Суд эше әле тәмамланмады, хөкем карары чыгарылмаган. Мөнир Зариповның хәле начарайып китү сәбәпле ул икенче атнага күчерелде. Атна информацион программасы кысаларында сезне авыл хуҗалыгы өлкәсендәге яңалыклар белән таныштырубызны дәвам итәбез. Чираттагы материал игенче авыл хуҗалыгы предприятиесендә баручы төзелеш эшләре хакында булыр. Игенче авыл хуҗалыгы предприятиесенә караган Өтернәс сөтчелек комплексында 2000 баш мөгезле эре терлек исәпләнә. Шуның 1000 савым сыеры. Бер сыердан көнлек савым 20 литрны тәшкил итә. Бүгенге көндә биредә 2 айдан 6 айга кадәр булган бозаулар өчен 400 башка исәпләнгән яңа торак төзү эшләре башланып киткән. Без килгәндә эшчеләр су кертү, җирне тигезләү эшләре белән мәшгуль иде. 200 башка исәпләнгән торакка капиталь ремонт ясала. Җылытылган түбә алыштырылган. Тәрәзә кую, идән җәю эшләре башкарыла. Хезмәткәрләр өчен барлык уңайлыклары булган ял бүлмәсе эшләнгән. Сөт саклау, суыту бүлмәләре дә яңартылган. Авыл хуҗалыгы продукциясын саклау подвалына да ремонт кергән. Тәрәзәләр, җилләтү системалары эшләнә, ишекләр куелган. 800 квадрат метр җиргә бетон идән җәелә. Алдагы көннәрдә атмоска эшләнеп, вак таштан керү юлын салу күздә тотыла. 3 көннән 1 айга кадәр булган бозаулар өчен 100 башка исәпләнгән торак өр-яңадан төзелгән. Уртага бетоннан идән җәю, су кермәслек итеп кырыйларын ныгыту эшләре калып бара. Хезмәткәрләр өчен ял бүлмәсе дә бар. Бина эченә Эзмә урта мәктәбе укучылары әзерләгән дару үләннәренең хуш исләре таралган. Шикше фермасында 700 баштана тәрбияләнә. 200 башка исәпләнгән торакта диварлар яңартылган, түбә алыштырыла, яңа тәрәзәләр куела. Идән, ишек, җилләтү системалары эшләнә. Биредә ремонтны 1 сентябрьгә тәмамларга планлаштыралар. 4 еллык тынлыктан соң Сәрдә авылындагы фермада гөрләп эшләп киткән. Биредә үгезләр асрыйлар. 100 һәм икенчесе 200 башка исәпләнгән торакларда капиталь ремонт кысаларында барлык эшләр дә җиренә җиткереп башкарылган. Алдагы көннәрдә авыл белән тоташтыручы юлны эшләү иң мөһим бурыч булып тора. Ферма яңадан торгызылгач 5 авыл кешесенә дә эш урыны барлыкка килгән. Игенче авыл хуҗалыгы предприятиесен тагын да үстерү өчен бар көчебезне куябыз ди җитәкчесе Алмаз Зарипов. Җаваплылык шикләнгән игенче җәмгыяте үз эшен 2016 елның 1 апреленнән элеккеге сөтчелек комплексы базасында үз эшен башлап җибәрде. Инде безнең бүгенге көнгә килгәндә, безнең бүгенге көндә 3000 артык мөгез эре терлек исәпләнә. Шуларның 1000 башы сыер, савым сыеры исәпләнә. 5603 гектар безнең сөрелек җирләре бар. Шуларның 1000 ярымында безнең күп еллык үләннәр,
600 гектар кукуруз, 1800 гектарда зерновой. Калганы безнең көзге культураларга туры килә, 900 гектар безнең көзге культуралар бар. Быелгы елда инде хәзерге вакытка без 4,5 тонна сенаж әзерләп куя алдык. 147 тонна печән әзерләп куйдык. Печән складларына урнаштырдык. Инде безнең бүгенге көндәге төзелеш эшләренә тукталсак, безнең барлыгы 6 объект капиталь ремонт программасына кергән, Минсельхоз тарафыннан бүленгән 3200 башлык торак, 200 башлык торак һәм 1 подвал безнең бүгенге көндә эшлисе бар. Аларның күп төзелеш объектларында инде безнең эшләр бетү дәрәҗәсендә. Безнең 200 башлык торакларга хөкүмәт тарафыннан 1,5 миллион, 100 башлыкларга 1,2 миллион, подвалга бәрәңге саклау подвалына безнең бирелгән 1,5 миллион акча. Бүгенге көндә безгә район ярдәме белән заемнар бирелде. Төзелеш эшләрен башлап җибәрү өчен ушы 2,7 миллион безгә заем бирелде. Шу заем нигезендә шушы без стройка эшләрен алып барабыз. Һәм безнең бу елгы елда 2017 елда стройка эшләренә тотылган акчалар барысы бергә 9,2 миллион бүгенге көнгә тәшкил итә. Инде бу 17 елга кергән капиталь ремонт программасына кергән торакларны без инде кыштан ук эшли башлаган идек. Безнең бөтен затраты бүгенге көнгә 17,2 миллион. Бүгенге көндә бездә 192 кеше эшли игенче җәмгыятендә. Шуларның 92се телекчелектә, 100 сезонный эштә һәм игенчелектә. Хезмәт хакларын вакытында бирергә тырышабыз. Бүгенге көндә безнең 17800 уртача хезмәт хакы тәшкил итә. Кадрлар белән, специалистлар белән бөтен җирдә тәэмин ителгән. Алар буенча проблемалар юк, эшләргә кеше җитәрлек. Пока бүгенге көндә Аллаһка шөкер үз көчебез белән матур итеп эшләп ятабыз. 8 июль гаилә, мәхәббәт һәм тугрылык көне буларак билгеләп үтелә. Шул уңайдан районыбызда 8 гаиләгә мәхәббәт һәм тугрылык өчен медале тапшырылды. Әлеге затлы бүләккә быел Лесхоз бистәсендә яшәүче Рәсимә һәм Дамир Сафиннар лаек булды. Районыбызда урна гаилә тормышы алып баручы гаиләләр бихисап. Лесхозда яшәүче Рәсимә һәм Дамир Сафиннарда 27 ел элек матур ныклы гаилә төзеп яши башлаганнар. Гаилә башлыгы Дамир әфәнде озак еллар Саба урман хуҗалыгында инженер-механик, Рәсимә ханым Ләйсән балалар бакчасында пешекче булып эшли. Нәрсә ул мәхәббәт дигән сорауга да җаваплары бар аларның. Минем өчен хакында мәхәббәт инде ул иң беренче бик якын итү тормыш иптәшеңә хатыныңны һәм аны ихтирам итү, аның сүзенә колак салып, бергә яшәү мәхәббәт дип уйлыйм инде мин. Бер-береңә ихтирам итү кирәк дип уйлыйм инде мин. Ярату кирәк, бигрәк тә яратып, ихтирам итәргә. Ирегез нинди кеше, аның нинди сыйфатлары бар дигән сорауга Рәсимә ханым тыйнак кына әйтеп, ул ышанычлы, терәк кеше дип җавап бирде. Сафиннар 2 ул үстереп аларның уңышларына куанып яшиләр. Илдар Казан дәүләт аграр университетының урман хуҗалыгы факультетын тәмамлап, Саба урман хуҗалыгында механик булып эшли. Илнур шул ук уку йортында белем ала. Тормыш иптәшләре безнең әниебез шикелле уңган, тырыш, эшчән, хөрмәт итә торган булуын телибез ди алар. Безнең әтәни бик уңган, тырыш инде. Безгә шундый олы тәрбия бирделәр, укыттылар, үстерделәр. Һәрберебезнең эш урыны бар үзебезнең. Аларга шуның өчен бик зур рәхмәт. Без гел тук, бездә бар. Аллаһка шөкер. Әни бик тәмле пешерә, повар булгач. Әти инженер, карап мин дәген аграрная механическая укыра кирдем, укып бетердем, белемне алдым. Шуларга карап үсәбез инде. Мен үзем әти белән, әниләр белән яшим инде. Шуңа күрә әти мине бөтен хуҗалыкта бөтен эшкә өйрәтте. Бөтенебез бөтен әйберне бергә эшлибез. Механик булып аның янында эшлим тоже. Ул миңа бөтен ансыз булмый. Ул да бөтен әйбергә мине өйрәтә. Акылга да өйрәтә. Күркәм гаиләгә мәхәббәт һәм тугрылык өчен медален район башлыгы Рәис Миннеханов тапшырды. Гаиләдән олы әйбер юк. Инде бу бәйрәм бөтен районыбызның бөтен гаиләгә хуштай сәламәтлек, гаилә бәхете булсын, балаларны игелеген күреп, һәм инде шушы гаиләләрнең ныклыгы көннән-көн ныгысын. Гаилә булганнан соң, балалар булганнан соң, аның эштә дә уңышлар була, һәм инде районыбызның бөтен уңышлары шушы гаиләләрдән тора. Шуның өчен мин тигез яңадан тәбрикләп китәргә шушы районыбыздагы, бөтен республикабыздагы бөтен гаиләләрне матур итеп киләчәктә яшәргә ясыны янарга. Бу гаилә
теге күз алдында булган гаилә дип әйтергә инде, мен Бөрлесузда яшим. Аларның әти-әниләрен дә, аларның әти-әниләре дә шундый яхшы гаиләләрнең берселәре. 11,000-дән иң яхшы гаиләне сайлап алу бик авыр. Алар безнең районыбызда бик күп. Инде менә 8нче гаилә 8нче тапкыр biz təbrikliyik. Bu 10-нчы елдан башланды. Мен әйтәсем килә, дәүләтебезгә бик зур рәхмәт. Дөресендә шундай бер уйлап чыгару. Яңадан әйтәм, гаиләдән зур әйбер юк. Үз вазифаларыннан башка актив катнашалар бүтән тормышта да, спортны алсаң да, культураны алсаң да, ниндидер сайлаулар, ниләрне алсаң да. То есть иң беренче алар үзләренең гаиләләрен матур итеп апаралар, икенче эш урыннарында матур. Инде шулай актив катнашалар бүтән нинди мероприятие шу авыллыкта да бар. Ну и үз сүзләрен әйтә ала торган кешеләр. Ул тоже зур әйбер, киләчәктә дә инде аларга матур тормыш. Сафиннар гаиләсенә озын матур гомер, бәрәкәтле мул тормыш телибез. Әлеге гаилә башкаларга үрнәк булсын иде. Халыкта Петрау җитте, җәй бетте дисәләр дә, быел киресенчә Петрау җитте, җәй башланды дияргә туры килде. Бу атнада көннәре җылынып, явым төшемнәрнең дә сирәгрәк булуы авыл хезмәтчәннәренең, аграрийларның кәефен күтәрде. Халык тоташ яңгырлы салкын көннәре башка кабатланмас дигән өмет белән яши. Калган көннәр аяз булса, терлек азыгы да әзерләнер. Игеннәр, яшелчә, җиләк, җимеш һәм башка культураларда үсәр. Тик менә умартачыларны бүгенге көнгә кадәр балның бөтенләй дә җыелмавы борчуга сала. Шушы көннәрдә Нырты авыл хуҗалыгы предприятиесенә караган умарталыклардагы вазгыять белән безнең иҗат төркеме дә танышып кайтты. Тормышта бар да Тукайдагыча, җилдә вакытында исеп, яңгырда вакытында ява торган түгел шул. Табигатьтә төрле һава торышы хакимлек итә ала. Быелгы җәйнең беренче яртысы салкынча һәм яңгырлы килүе гадәттәгедән тыш булды. Нырты авыл хуҗалыгы предприятиесендә 340 баш умарта исәпләнә. 3 умарталык Нырты территориясендә, берсе Мамалайда урнашкан. Һәрберсендә үз эшен яхшы белүче умартачылар эшли. Нәҗип Хафизов 20 ел гомерен шушы хезмәткә багышлаган. Аның карамагында 95 умарта бар. Уңышы белән быел мактанып булмый, ул юк дәрәҗәсендә. Җиганын да үзләре ашап бетереп баралар ди. Әле бал җыю хәзердән үк әйтеп булмый әле. Үзләренә ашарлык кына инде. Ашарлык җыялса бик әйбәт. Башка елга караганда слабыйрак инде. Шалмыйлар, яңгыр явада китә бит. Яңгыр явада китә, алар ушып китә, кире кайтып җитә алмыйлар. Умартачылар борчулы, яңгырлы һава торышы кортларга бал җыярга ирек бирмәй. Яңгырда оча алмыйлар. Умартада хәлсез, авыру халәттә кояшлы көннәрне көтәргә мәҗбүр. Татарстан гына түгел, Башкортстан умартачылары да балның быел бик аз булуына борчыла. Аларның кайберләре умарталарны саклау өчен кортларга ширбәт яки былтыргыдан калган балны ашата башлаган. Бал быелгы җәйдә Себердә әйбәт булачак дигән фараз да бар, чөнки анда җылы көннәр тора. Быел исә бал алтын бәясе торачак дигән сүзләр дөресме? Әлеге сорау белән без районның умартачылык буенча дәүләт инспекторы Фәнил Сиражиевка мөрәҗәгать иттек. Мен бу фикер белән килешмәс идем, чөнки бал бездә булмаса, аны бүтән төбәкләрдән бик тиз арада китереп сатучылар табылыр инде аның. Бездә бал булмаса, бүтән җирдә бал булачак бит инде. Әле мин үзебезнең дә әле бал булмый дип әйтәсем килми. Ни өчен дигәндә дөрес инде, менә безнең яздан башлап менә хәзер 100 көн үтте инде. Шуның бер 20 көне булды микән кортларга әйбәтләп шатырган көннәр. Калганнар салкын булды, яңгыр булды, табыш булмады. Умарталарыбыз авыр хәлдә. Хәзерге көндә дә әле кортлар ач дип әйтергә була. Менә Аллаһка шөкер, менә уже икенче көннәр матур. Әзрәк кенә табыш башланды дип әйтәсем килә минем. Уже умарталарда әзрәк яңа баллар күренә инде. Ләкин ул хәзерге көнгә бик аз инде ул. Безнең төп инде хәзер төп бурычыбыз хотя бы дип әйтегәндә оптимистик рәвештә кышлык балны умарталарга җыеп калу. Әгәр дә арта башлый икән, Алла бирсә суртырбыз да инде. Интернеттан карадым мен, менә бүген тагы мәгълүматларны бер 12 көн шамасы көннәр аяз булу күренә инде. Ул бик әйбәт безгә ни прогноз инде. Өметсез шайтан гына була диләр. Без әле пока бал булмый дип сүзне кычкырып әйтә алмыйбыз әле пока. Көннәр әйбәт булса, көчле ишле умарталар бал җыячак. Менә хәзер юкәләр чәчәк ата башлады, шулай бит. Инде алардан да бал җыеп өлгерә алырлар микән? Менә дөрес әйтәсез, безнең Саба районында
төп балның төп табышы безнең юкәдән. Шама белән 70-80% суыртылган балыбыз безнең ел сайын уртача бу юкә балы тәшкил итә. Калганнары инде болындагы чәчүлекләр и аннары хуҗалыклар чәчкән медоносный культуралардан җыйнала бу бал инде. Әлегә менә Татарстанның көньяк районнарында мин иптәшләр белән аралашам, юкә чәчәк ата башлады. Без инде төньяктара урнашкач, бездә 3-4 көн, 5-6 көн соңарак юкә ата башлый. Ну, беренче әйтеп, менә минем артымда юкәне күрәсез, Сабада инде, Сабадагы юкәләр урманныкына караганда да бер 3-4 көн алдан чәчәк ата башлый, әле алар ачылмаган. Димәк, менә бу юкәләр шуңа белән карап тордым, мин бирләренә бер 3-4 көннән соң ачылачак инде. Ну, шама белән 16-сы, 15-се, шунда өметебез инде юкә ачылыр, чәчәк бал бирә башлар инде. Ну, юкә чәчәге быел башка елларга чагыштыра караганда әзрәк дип әйтәсем килә инде, күп җирдә. Ул күп җирдә ул бөтенләй дә күренми. Күрәсез, елы шулай туры килгәндер инде. Инде димәк, быел чәчәк балына өмет тотып булмый, шулай бит. Була инде өмет, аның юкәсе бирмәсә инде, болыннарда бик күп безнең кыргый үсә торган медоносный культуралар, чәчелгән культураларыбыз бар. Нәрсә дә булса җыярбыз, умартачыларга барыбер оптимист кешеләр, балсыз калмабыз дип әйтәсем килә инде. Менә быел Себердә бал уңышы яхшы булачак диләр, чөнки анда эссе көннәр саклана. Андагы хәзер интернеттан карыйбыз бит инде 30-35 градус. Андый корылык белән бик коры булганда, температура югары булганда бал табышы түбән дә булырга мөмкин. Аны әйтеп булмый инде. Һәрхәлдә прогноз дело неблагодарное диләр инде. Соңарак күрәбез инде. Нинди баллар булырмы, күп булырмы, бәйләр нинди булырмы, анысын соңарак әйтеп булачак инде. Менә умарталыкларны саклап калу, бал кортларын тәрбияләү буенча сез районыбызның умартачыларына ниләр әйтер идегез? Ну, беренчедән инде безнең районыбызда 7000 умарта шәхси кулда инде. Частный секторда дип әйтик инде. Төпчелек бал җитештерү аларның кулында инде. Ну, быел күңелне төшермәскә дип әйтәм инде. Ел сайын бал булмый инде ул. Ныклап әйбәтләп семьяларын тәрбияләргә, вакытында дарулар белән эшкәртергә, умарталарга, ширләргә бирештермәскә инде. Шул хезмәт куйган хезмәтләрен башкарган хезмәтләре ахырдан инде безнең продукциягә әйләнәчәк инде шул. Күңелне төшермәскә эшләргә инде, шул инде. Ну, безнең районда умартачылар тырыш, алар барсы да күпчелектә инде. Аларга уңышларын телим инде. Быелны нинди авыр ел булса да уңышларын телим. Менә умартачылыкта бүгенге көндә нинди проблемалар бар? Ну, беренче проблема итеп быел безнең шушы яз белән җәйнең начар килүе инде. Менә бу ансы сезонный проблема инде. Мин аны беренче урынга куймасам, беренче проблемага куяр идем. Мин хәзерге вакытта менә күп төрле авырулар таралды умарта кортлары арасында да. Менә шуларны бердәм даими рәвештә умартачылар вакытында эшкәрсеннәр иде үзләренең умарталарын. Монда бит инде теге явный клиникалар барлыкка килгәнче умартачы бердә кайгырмый инде. Шамы кортлар үчә. Авыру ул яшен рәвештә барлыкка килеп кичәя. Шуның өчен вакытында бөтен обработкаларны төгәл уздырсыннар дип телим мин аларга. Һәм дә профилактика йөзеннән дә бөтен обработкаларны башкарсалар бик әйбәт булыр иде. Аннары кортлар үлә башлагач кына уже соң була инде. Менә безнең шундый клиника белән шундый рәвештә инде бик күп кешеләрнең умарталары былтыр көздән дә үлде. Быел начар кайбер урыннарда, районыбызның кайбер урыннарында бик начар кышлау булды инде. Аны башсан торгызу авыр эш инде. Башсан кисәкне торгызсаң, ул елны умартачы балсыз кала инде. Шунысы бар инде. Ну, өченчесе инде, өченче проблема инде безнең инде басуларны эшкәрткәндә химик препаратларны кулланалар инде, пестицидларны. Шул басуларны эшкәртүчеләр әзрәк шул тирәдә торган умартачы белән
тыгыз элемтәдә торсалар бик әйбәт булыр иде. 3-4 көн алдан аларны кисәтеп эшкәртү була дип шулай әйтсәләр бик әйбәт булыр иде. Без аларга рәхмәтле булыр дип әйтәсем килә инде. Ни өчен дигәндә умартачы кисәтелгән булса эшкәртү булачак дип. Шараларын ул үзе күрергә тиеш инде. Һәм алар аны күрер иде, вакытында әйтеп торсалар. Әзрәк зыян булгалы инде менә шул эшкәртүләр вакытында инде. Шул зыяннар булмаса әйбәт булыр иде. Июль айында безнең як урман болыннарында йөзләгән үсемлекләр чәчәк ату чорын кичерә. Юка балыда нәкъ менә шушы көннәрдә җыелып кала. Узган ел Нырта авыл хуҗалыгы предприятиесендә бал уңышы 1700 килограмм булган. 1 килограммы 280 сумнан башлап 350 сумга кадәр иде. Умарталарны саклап калу, аларның халәтен яхшырту өчен барлык кирәкле дарулар алынган һәм тиешенчә файдаланыла. Җирле календарьдә июль аеның 2нче атамасы Балкуар ае. Көннәр кояшлы булса, эшчәннешкә билләр хуш исле, шифалы балны җыеп калырга тырышыр дигән ышанычны югалтырга ярамый. Кеше шундый зат булып дөньяга килгән, ул үз баласын үлеп яратырга, башкаларныкын өнәмәскә, яки инде үз баласында шит булганында үз куенына сыендырырга мөмкин. Әлбәттә, андый гаиләләр бу тормышта бик сирәк. Безгә Шәмәрдән авылында гомер кичерүче Гали Әхмәтовлар гаиләсе белән очрашу бәхете насыйп булды. Алар үзләренең 2 уллары булуга карамастан, балалар йортыннан тагын 7 бала алып, аларны үз йөрәк пәрәләре кебек тәрбияләп, тату матур гомер кичерәләр. Гали Әхмәтовларның үз балалары инде 30-40 яшьләрен тутырган урта яшьләрдәге кешеләр. Аларның үз гаиләләре, балалары бар. Надира ханым әйтүенчә, шит баланы тәрбияләп үстерү бик очраклы килеп чыккан. Шәмәрдәндә бер бала ятим калган, ә Надира апаның сеңлесе аны тәрбиягә алырга теләгән, ләкин мөмкинлеге булмаган. Шунлыктан Надира апа белән Наил абый гаиләсен Рөстәм 3нче бала булып тулландырган. Аңа бүгенге көндә 27 яшь, ул Казанда үз гаиләсен корып яши. Тагын бер уллары Арсель армия сафларында хезмәт итә. Аңа 21 яшь. Үзебезнең 2 малай үстердек инде, берсенә 43 яшь, берсенә 39 яшь. Оныклар бар. Олы малайның 2 кызы, берсе КФУда укый, 3 курс бетерде, берсе железнодорожный техникумны бетереп, Самарага укырга кирде хәзер. Университетка 2нче кызның, 2нче малайның 2 кызы, берсе 8-не бетерде, берсе 6-ны бетерде. Безнең менә бу Шәмәрдәннеке Рөстәм, иң беренче Рөстәмне алдык без. Аның әнисен квартирасында үтерделәр. Ул димҗәтим калды, ул минем сеңнекәшнең семья дуслары, әниләре, сеңнекәшнең эш урыны юк иде. Мин Собада столовыйда эшләгән вакыт, больницаны төзегәндә, мин рафта эшләдем. Надира апа, син аны миңа алып бир әле, пожалуйста, ди. Мин бездә торыр ди. Син миңа алып кына бирән ди. Аның иптәш малае белән иптәш малайлар ялар. Рөстәм икшермәдә бик җылаган, ул кашканданнан кайтам дип. Шул Шәмәрдән малай инде. Мин аны шулай алып була да, кире биреп тә була кешегә дип уйлап алдым. Әле минем ул вакытны иптәшем инвалид калып, елда юкай больницада ятты, аварияга очрап. Минем бала алу турында вообще мыслехта не было. И шуны алып бирендә Зөфиевстина әйтәм, ой, рәхмәт Надира апа ди, алдыгыз ди, ул ди детдом баласы түгел ди, ул семья баласы ди. Мин әйтәм, мин аны үзем алмадым, сеңнекәш калдым, сез нәрсә ди, ул бит курчак түгел ди. Мин шуны да аңламаганмын даже, ярамый икәнен. Бу күрше хатыны тоже бала алды, бер бала алды Нурлаттан, аңа бала күрсәткәннәр, менә шу Альбина белән Арселне. Ул минем ул якларга чыкканым юк ди, әйдә бергә барып карыйк әле ди бала ди. Ул аны Альбинаны шундый шатты, шундый матур кыз инде Альбина. Арселе булгач мин алмыйм, минем ирем юк ди. Ой, мәйтә, мин шундый кызыктым. Аның директоры Асия Тагировна әйтә, Нурлар директоры, әнәрсә кымаучалый, алыгыз ди. Ой, мәйтәм, минем ирем дә инвалид калды әле. Мин мәйтәм, бала алырга дип килмәдем. Алыгыз ди, документлары тутырмаган бит инде. Монда кайтып аннары документлар әзерләүгә, ул безгә даже документ булганчы ук гостевой итеп биреп җибәрде. Үзе машинасына утыртып, безне станциягә китереп та куйды. Менә шуннан алдык 2 бала. Бу Виктория белән нине Сашаны алдык инде, болай менә. Нәрсә әйтергә дә белмим инде, алдык инде, и все менә. Безгә вообще менә без намаз укып бетермибез, безгә аларның саваплары да кирәк, карап утырырга. Без менә специаль инвалидларны алдык. Менә бөтен булган гынахларын җуар өчен. Аларның тоже бит бәхетле буларга хаклары бар. Алар бит детдомда барыбер идәгә төсле итеп тормыйлар. Барыбер рәхәт түгелдер дип беләм инде. Малайлар аерым тора, без икәү генә нишләп утырыйк инде без өйдә. Ә мин вообще минем площадь позволяет онга хәтлек талар, мин бер сүз дә генә әйтмим.
Biz алардан туймыйбыз, алар безгә кылмаучы алмыйлар. Монда качышлы уйнап берсәң дә безнең урын җитә. Гаилә башлыгы Наил абыйның да балаларны яратуы күзләрендә үк чагыла. Без алардан башка хәзер яши дә алмыйбыз инде. Бер нәрсәдән дә шикләгәнебез юк үзләрен ди ул. Алар үзенеке шикелле булып бетәләр икән тора бара менә. Якын без балаларны бик яратабыз. Алар яратмаган кешегә килмиләр дә балалар. Яраткан алар сизәләр сразу. Яратмаганны да сизәләр. Алар үзенеке шикелле була, үз семья шикелле. Biz аларны берсен дә аермыйбыз. Битенсе алар безнең өчен бер. Что үзенең балан, что алар әйтәләр бит барлыкны кайсын төшләсәң дә авыртып шуны шикелле. Берсен дә җәберләргә тырышмыйбыз. Ашанырга тырышмыйбыз. Алар үзләре бик ягымлы, кушканны тыңлыйлар, Аллага шөкер. Идә тәртип, эшкән тарткан кеше юк, Аллага шөкер. Нәрсә сорасалар да бирәбез. Су куйнырга йөрибез җәйкеннәрне. Җиләк җыярга, җиләкләр, урманнарга, басуларга барабыз инде. Футбол уйныйбыз урманга барып, урманда площадка бар, монда ишек алдында баскетболный җит бар, шунда туп атып уйныйбыз. Сәбитләр бар, нәрсә кирәк булса шуны алып бирәбез. Кешегә карап, кеше артыннан нәти кешенең әйберсе, шундай әйберсе бар, мондай әйберсе бар дип кызыгып йөрерлек итмибез. Саша бу бүтән универсальный малай булырды дип уйлыйм яны. Ул спорт белән дә шөгыльләнә ала, любой төр белән. Кодакта тота, шукышта тота, әти мин үзем генә ди ул. Истәлләр ясаган әле кодаклар кагып, каяндыр. Нәрсәгә тотынсам да мин әти мин үзем ди, давай булышам. Мин бит помощник ди. Иләрдә салып йөрдек, урманнарда кистек. Эшләмәгән эш юк, бүтән эшне булдырабыз, Аллага шөкер. И үзебезнең малайлар да шуңа карап, бүтән нәрсәгә өйрәнделәр. Ну, балаларында нәрсәгә булса да тормышка яраклы итеп өйрәтәсе килә. Наил абый һәм Надира апаларның гаилә корып яши башлауларына 45 ел тула икән инде. Балаларыбыз үсеп җитте, үзебезгә генә күңелсез булмасын дип, тагын балалар алдык диялар. Рөстәм менә хәйләнеп Казанда яши. Ипотекага квартира алдылар Московский рынок янында гына, малайлары туды хәзер, Данил исемне куштылар. Бер тәмәк тартып арак эше биргәне булмады, шундый акыллы булды, Арселдә шулай ук булды. Армияга китте. 19-20 яшендә почти китте, аңа 21 яшь булды, октябрьдә кайта алды берсе. Москвада служитә. Нигә менә Альбина белән 4 декабрьдә бардык аның янына, нигә присягага. Әле Наил операциядән гына кайткан йөрәгенә, әле аягына носки да кия алмыйдыр. Бармабыз дип уйлаган инде. Юк ди, барыгыз ди, жетим балага гына килмәгәч, аңа читим булыр ди. Альбина белән Викторияга Крымга путевка бирделәр, рәхмәтләр яусын. Крымга барып ял итеп кайттылар, Аллага шөкер. Ул бик зур бәхет бит тоже. Самолетка Альбинаның гел утрасы килә иде, әйтәм. Хуҗаларга бик зур рәхмәт инде. Менә Гөлназ Хайданова бик тырышты. Мин уйлаган идем инде ни. Альбина гел әйтә, самолетка утрасы килә минем дип. Әйтәм, бер кошында утырта алмабыз инде моны дигән. Менә Аллаһ Тәгалә үзе насыйп итте. Самолет белән бардылар, самолет белән кайттылар. Альбинага бер 3 еллык Анапага тоже путевка булды. Ну, үзебез түләп юлларына шулай җибәреп кайтардык, Анапада ял итеп кайтканы. Элек сыерлар сорап торды, хәзер сыер сорабыз, кәҗәләр, кәҗәнең дигән көненә 8 литр сөт суабыз, 3 кәҗә бар. Сепаратлар ятабыз, твороклар, сметаннар ясап ятабыз. Безгә үзебезнең тормыштан без бик канәгать. Балалар өчен без үзебез условияларны сыздап әйтә алабыз, Аллага шөкер. Без аларны бүтән җирләрдә йөрттек. Челябинскиларга бардык, инде Альбиналар белән Маентагорскиларга бардык. Ул вакытта әле булары юк иде. Бүтән җирләргә йөрттек. Казаннарда бүтән җирләргә, Солилецкиларга бардык. Алар белән ял итәргә. Әле ул вакытта Викториялар юк иде. Викториялар юк иде. Менә быел гына әзгенә кыенлык шуннан гына. Көне дә юк. Мин көлдердем инде теге Кызыл Мишәдә Альбина 9-ны бетерде бит шунда. Мәйтәм, мин картаймас өчен яшь балалар алам, шуңа картаймыйм инде. Әле бу сашын үстергәнче кая картаясың? Ул безнең өчен бәби бит. Картайырга ярамый безгә беренчектә. Үләргә дә ярамый, картаярга да ярамый. Мин гаит көннәрендә дә телим, ярабби Ходаем, шушы балалар хакына гомерләребезне бирсә иде дим.
Бу балалар яңадан жетим калмасыннар дидим. Балалар бер-берсе белән дустана мөнәсәбәттә, буш вакытлары булды исә туп уйныйлар, велосипедта йөриләр, компьютерда мавыктыргыч фильмнар карыйлар. Әти-әниләрнең дә зур булышчылары алар. Бакча карашу, ашарга әзерләү аларның яратып башкарган эшләре. Кечкенә уллары Саша да 8 яшенә булуга карамастан әтисенең кул арасына керә башлаган. Альбинага 17 яшь, ул үзенең кул эшләре белән мактана ала. Ә Вика аралашучан булу белән аерылып тора. Ул 12 яшен тутырган. Светланага 15 булса, Ирага 13 яшь. Алар барысы да мәктәптә белем ала. Светлана белән Ира коррекцион мәктәптә укыйлар. Альбина 9 сыйныфны тәмамлап, үзенә һөнәр сайлау белән мәшгуль. Мне здесь очень хорошо. 3 года, как я здесь уже живу. Здесь очень хорошо. Ребята хорошие здесь, все со мной дружат. Я с козами гуляю, в саду работаю, дома убираюсь, посуду работаю, мою, маме помогаю. Гулять хожу с собакой, с Светой, Сашей, Ирой играю, папе помогаю. Мы ходили купаться с папой, с родителями в Алан ездили, в деревне ездили. Ну, много куда уж там. Про Крым расскажи. В Крыму были, хорошо там лагерь был. Ребята были все хорошие там. Мне очень понравилось. Папа с мамой хорошие, добрые, заботятся о нас. А тебе сколько лет? Мне 14 лет. Как ты проводишь свободное время? В свободное время я или с Сашей гуляю, играю, или помогаю, или что-то там делаю. Әлеге тәрбияле уңган ярдәмчел гаиләгә карыйсың да, дөньядагы барлык әти-әниләр дә алар шикелле булсын иде дип уйлап куясың. Чөнки җир йөзендәге барлык нарасыйлар да бәхетле булырга хокуклы. Узган җомгада район медицина хезмәткәрләре һөнәри бәйрәмнәрен билгеләп үттеләр. Бу тормышта иң беренче чиратта сәламәтлек кирәк. Сәламәтлек булса бар да була. Ә инде кисәк кенә шикләп авырып китсәк, безгә медицина хезмәткәрләре ярдәмгә килә. Аларның эшләре бик катлаулы, алар зур ихтирамга лаек кешеләр. Медицина хезмәткәрләренең һөнәри бәйрәмнәре июнь аена туры килсә дә, алар аны 7 июль көнне билгеләделәр. Сәламәтлек сагында торучыларны башкарма комитет җитәкчесе Равил Гасыймов, баш табиб Марат Юсупов тәбрикләде. Дорогие коллеги, гости, приглашенные, сегодня мы, как правило, раз в году, летний период, празднуем наш профессиональный праздник День медицинского работника. В этот день все внутренний мир каждого из нас воспламеняется радостью, гордостью за нашу структуру, я считаю. Потому что профессия медработника, я уж обобщающе скажу, потому что не будем подразделять врачи, фельдшера, медсестры, одним обобщающим словом медработник включает в себя не только такие понятия, как профессионализм, как опыт, мастерство рук наших, но еще гуманизм, сострадание, милосердие, сопереживание нашим пациентам. И в связи с этим многие года, тысячелетия даже, можно сказать, данная профессия, она востребована, она нужна человечеству, и, естественно, она будет цениться. Мы, работая в этой сфере, сами этого не понимаем, но всегда надо ориентироваться на те слова, которые мы слышим от наших благодарных пациентов. Это большое спасибо за спасенные жизни, за спасенное здоровье сохраненное. В последние годы очень большие изменения идут в нашей структуре, в системе здравоохранения. Мы прекрасно видим, строятся новые здания, открываются новые центры, оборудуются современным аппаратурой, оборудованием. И, естественно, на них надо работать высокопрофессиональному персоналу. Это второй самый большой такой кусок, который хотелось бы озвучить и сегодня, и ежедневно. Очень важно, чтобы мы, представляя здравоохранение Сабинского района, могли показать высокопрофессиональную, качественную медицинскую помощь нашему населению. Что мы и делаем, собственно говоря. Каждый день, каждую ночь, без выходных, без праздников, за тех наших сотрудников, которые в данный момент несут свою вахту, за тех, кто в любое время дня и ночи приходит на помощь нашим страждущим,
За те хочу сказать большое и огромное человеческое спасибо и пожелать в первую очередь самим нам здоровья, самим нам семейного счастья, благополучия, профессионального роста. И самое главное, чтобы ни один из нас никогда не пожалел, что он выбрал именно эту специальность. Спасибо вам за ваш гуманизм, за ваше умение сострадать нашим пациентам, за то, что мы умеем работать в командном стиле. С праздником всех! Рөстәмдә олы бәйрәм, біз планеркада өткен аптада сөйлештік те, жай неге хаман келмей екен деп причинасын ашықладық, чөнки ел сайын июнь айының 3-ші воскресеньесінде медработниклар бәйрәмен уздырып, шул тирәдә безнең Максуман Сурышның 16 июньдә туган көне бугай. Шул ике бәйрәмне уздырганнан соң бөтен хотын алып җәй килә торган иде. Быел сезнең бәйрәмне уздырмагына ул килмичә интеккән икән. Менә бүген шушы бәйрәмне Марат Рафаэльевич раз зависит от нас. Мы всегда делаем для народа, что от нас зависит. Давайте бәйрәмне уздырабыз, несмотря ни на какие погодные условия диде дә. Без бүген сезнең белән монда җыйналдык. Мин белмим, Марат Рафаэльевич кем белә. Договориться, күреп торасыз. Бүтән явасы ямгырны 10 минут элек явып бетерде дә, көндә ашылып китте сезнең бәйрәмегез хөрмәтенә. Дөрестән дә Аллаһ Тәгаләгә табигатьтән аерма белә торгандыр сез иң кирәкле профессияләрнең иясенең берсе. Наверное, бердән-бер булмаса бик сирәк профессияләрнең берседер. Институт бетереп, белем алып, кулга диплом алганнан соң ант бирә торган профессияләр, строительләр дә бирми аны, политиклар да бирми аны, укытучылар да хәтта бирми, тәрбиячеләр дә бирми. Сез медицина работниклары, врачлар дип әйтик, ант бирәсез, клятва Гиппократа. Сез аны белеп бирәсез, антны үтәмичә, син яшисең икән, аны кеше белмәскә может, но күңелеңдә үзеңнең намусыңның чистамы юк микән, син аңлап яшисең, шуңа күрә мин сезнең һәр кайсыгыз үзегезнең антыгызга тугры калып хезмәт куясыздыр дип уйлыйм. Дөнья каршылыклардан тора бит мине. Караклар белән әйберсен саклаучылар, байлыкларын саклаучылар, полиция белән преступниклар бер як чөткенә алга китсә, икенчесе яңа сейф уйлап таба икән банкирлар. Медвежатниклар обязательно аның ачу усулын уйлап табалар. Полиция яңа усуллар уйлап таба икән, әйтгәндә радарның бер төрлесен куйды, без инде обязательно икенче төрле усайлашны антирадар. Бүтән тормыш шундый. Сездә дә ширне, авыртуны даваларга инде иң яңа современный усулларына уйлап таптык дибез икән, ниндидер дошманнар совершенно без белмәгән яңа төрле вируслар уйлап табып алып кайтып җибәрәләр. Әле алар җибәрмәгәндә дә авыр табигать үзе дә кили торгандыр инде. Сез моны даваларга өйрәндегезме? Менә хәзер монысы белән эшләп карагыз дип. Моның белән ничек көрәшергә була? Только яңа усуллар, яңа препаратлар, яңа аппаратлар, яңа технологический оборудование кулланып тора. Булары мин уйлыйм бездә бардыр дип. Сабар айында булган хәтле оснащение, наверное, республика кызыгырлыктыр. Икенче ягы бар, калганы ул преступниклар белән полицияне да техник як белән генә бәйле булса, сезнең хезмәттә бу инде бәйле иң беренче чиратта. Әллә нинди яңа технология, яңа оборудование, яңа препаратлар булса да, алар белән эш итә торган кеше белән аралаша торган сез булмасагыз, аларның бер тиенгә дә кирәге калмый. Сез кеше белән эшлисез. Сезнең инде аны бар кеше дә әйтә, бар кешегә дә мәгълүм ул врачның ярты дәвасы аның җылы сүзе дип. Кешегә мәгълүмәгез, кешенең хәленә керә алуыгыз, сострадание к пациентам дип әйтте Марат Рафаэльевич, это тоже имеет огромное значение. Бүгенге бәйрәмегез тормышыгызда да бәйрәм булып дәвам итсен иде. Бүген инде матур итеп ял итәргә, киләсе медработник көнен каршылаганчы рухи көч алып, энергия алып, халкыбызга тагы да яхшырак хезмәт күрсәтергә телим. Олы бәйрәмегез белән чын күңелдән барыгызга да бик зур рәхмәт. Халыкка медицина ярдәме күрсәтүдә озак еллар эшләүчеләргә мактау грамоталары, рәхмәт хатлары тапшырылды. Бәйрәм концерт номерлары төрледән-төрле кызыклы спорт уеннары белән үрелеп барды. Бүген сезгә җиткерәсе яңалыклар шулар иде. Без сезнең белән сау булашабыз. Саба дулкыннары телевидениесе үз эшен алга таба дәвам итә. Бездән аерылмагыз.
Гадәттән тыш хәл барлыкка килгәндә 112 номерын җыярга кирәк. Янгын, юл һәлакәте, газ исе чыкса, хукук бузулар, милләтара яисә динара низаклар туса, тормыш һәм сәламәтлеккә куркыныч янаса, 112 номеры буенча ярдәм чакыру баланста акча калмаганда да, элемтә начар булганда да мөмкин. Тормышыгыз имин булсын. В городе, как всегда, пробки. Потеряв терпение, можно потерять жизнь. Не пересекай черту. Федеральное агентство лесного хозяйства и авиалесоохрана предупреждают. Соблюдайте правила безопасного поведения в лесу. Берегите лес. Обнаружили пожар? Звоните 8 800 194 200. Что вы знаете о наборе социальных услуг? Это страховка на случай тяжелой болезни. Это когда можно выбрать деньги. Деньги – это неправильный выбор. Лечение может стоить очень дорого. Например, онкология до 2 миллионов рублей в год. Ну, о наборе социальных услуг я знаю, но сосед мой не знает. И отказался от услуг социальных. И теперь ежемесячно 10 тысяч на лекарства тратит. Не надо брать деньги. Я очень жалею, что от лекарств отказалась. Что вы знаете о наборе социальных услуг? Это когда в случае отказа от денег лекарство можно взять на любую сумму. Но это спокойствие моей семьи. А сколько стоит ваше здоровье? Мы победили, потому что мы были вместе. Люди разных национальностей и вероисповеданий одной большой Родины. Они так же, как наши отцы и деды, плечом к плечу стоят на защите нашей Родины от насилия. Победили фашизм, победим и терроризм. Нас там, где ездят машины. Ходить устал? Иди на портал. Экономьте свое время. Пользуйтесь порталом госуслуг Татарстана. На сайте работает 240 быстрых и удобных сервисов. Вводите показания счетчиков и оплачивайте услуги ЖКХ. Подавайте заявление на постановку ребенка в детский сад и отслеживайте статус заявки. Оплачивайте услуги детского сада. Проверяйте оценки ребенка в электронном дневнике и пополняйте карту школьного питания. Записывайтесь на прием к врачу, оплачивайте налоги и штрафы за нарушение правил дорожного движения. Сотни тысяч людей ежемесячно получают электронные услуги и экономят время с порталом госуслуг Татарстана. Присоединяйтесь к нам также с помощью мобильного приложения. Управление Федеральной налоговой службы по Республике Татарстан напоминает, уезжая в отпуск за границу, проверьте налоговую задолженность в личном кабинете на сайте Федеральной налоговой службы России. Желаем вам приятного отдыха! Кояш нуры биетүче кымбыртыгы, шикләр белми юк бар киртәләрне, ул бәхетле, чөнки ул ирекле, шулай шиксез узар диде миртәләрем, шулай балкып кичә генә, бүген менә кум йотучы мискин нокта, ул бәхәсез, тормышыңны аңа бирмә, мин булдыра алмадым,
син тукта. Татарстан Республикасында ел сайын уздырыла торган 5-нче «Наше время безнең заман» дип исемләнгән эшләүче яшьләрнең иҗат телевизион фестиваленә старт бирелде. Катнашу шартларын bzzm.ru сайтында белә аласыз. Ну, что у нас тут сегодня? Самогонщик. Ночью продавала. Фанфурики. Ну этот, контрафактник, в гаражах разливал. Сопротивлялись? Как могли. Не надо вам амбалом быть, чтоб преступников ловить. Просто сообщите в народный контроль. С самогонщиком аккуратней. Кусается.